Исәнмесез укучылар. Бүгінгі онлайн дәрістә туры пишмаклы эшпишмакның гипотенузасы һәм катеты арасындағы ғажайып бір бәйләнешне ачыкларбыз. Ягъни Пифагор теоремасы белән танышырбыз. Теорема. Туры пишмаклы эшпишмакта гипотенузаның квадраты катетларның квадраттары суммасына тигез. Һәм әлеге теореманың исбатлауы белән дә танышып үтик. Әлеге теореманы исбатлау өчен A, B, C туры пишмаклы эшпишмагын карыйк. A, B ягы C-га, A, C ягы B-га, B, C ягы A-га тигез булсын. C квадрат тигез A квадрат плюс B квадрат икәнлеген исбатларга кирәк. Исбатлау өчен ягы A плюс B-га тигез булган C, K, P, D квадратына тутырыйк. Ягъни B-д B-га тигез, D-M A-га тигез, M-P B-га тигез, P-Y A-га тигез, E-K B-га тигез һәм K-A шулай ук A-га тигез. C-K-P-D квадратының мәйданы A плюс B-ның, ягъни квадратның ягы A плюс B-га тигез, A плюс B-ның квадратына тигез була. Сумманың квадраты формуласы буенча ачсак, A квадрат плюс 2AB плюс B квадратка тигез. Икенче яктан карасак, ABC, BDM, MPY һәм EKA туры пишмаклы 4 эшпишмакта тигез һәм BAEM квадрат. Һәм квадратның яклары шулай ук C-га тигез. Демәк, бу квадратның мәйданын башкача тапсак, 4 туры пишмаклы эшпишмакның мәйданы һәм квадратның мәйданы суммасы итеп исәпләсәк, ABC туры пишмаклы эшпишмагының мәйданы 2-дән 1 тапкыр A тапкыр B, ягъни катетлар тапкыр чыгышының яртысына тигез. Шундый 4 тигез эшпишмак бар, ягъни тапкырлыйбыз 4-кә. Кушабыз, демәк, C квадрат. Ягъни A, B, M, E квадратының мәйданы C квадрат. Гадиләштерсәк, 2A, B кушам C квадрат килеп чыга. Ягъни бу 2 тигезлек үзара тигез A квадрат плюс 2AB плюс B квадрат тигез килеп чыкты 2AB плюс C квадратка. 2AB-лар бетереште һәм нәтиҗәдә C квадрат тигез A квадрат плюс B квадрат калды. Ягъни гипотенузаның квадраты катетларның квадратлары суммасына тигез булды. Теорема исбатланды. Пифагор теоремасы буенча теория өлеше тәмам.